Районның үзенә хас бик матур йолалары бар. Менә инде дистә еллап җирле үзидарә көне уңайыннан мәктәп укучылар белән бергә дуплер көне уздырылып килә. Муниципаль хезмәткәрләр көне иртәгә шул уңайдан инде шушы зур чараны үткәрәбез бүген. Балаларыбыз безнең инде иң яхшы, иң алдынгы балаларыбыз төрле мәктәпләрдән, алар инде конкурс аша җиңеп чыкканнар. Һәм инде безнең белән бергәләп көне буе без эшлибез, аларны өйрәтәбез, аңлатабыз, ничек эшне апарырга, ничек халык белән эшләргә, ничек халыкка ярдәм итәргә, төрле юнәлеш буенча. Һәм инде без ышанабыз, Алла бирсә, институтны бетергәч, укып безнең азнакаебызга кайтып, районыбызга кайтып, җитәкчеләр булып эшләрләр, һәм инде безнең азнакаебызны тагын да күтәрерләр. Уверен, что получу очень много положительных эмоций от знакомства, во-первых, во-вторых, от работы. Бүген мин 3-нче тапкыр бу көндә катнашам. Мел бик кызык күренеп. День дублера очень особенное событие в жизни каждого активиста нашего района. Каждый ребенок мечтает принять в этом мероприятии участие, поэтому мы уже усердно готовимся с начала учебного года. Уже 3-й год, и мне очень приятно, что в нашем районе, только в нашем районе, проводится такое мероприятие, такого огромного масштаба. Огромное спасибо руководителям, которые занимаются этим, большое спасибо активистам, которые активно участвуют. Әлеге очрашуда балалар хәрәкәте активистлары җиңү көне акциясы да үткәрделәр. Вы приобрести гвоздики стоимостью 50 рублей для помощи ветеранам. Җитәкчеләр һәм дуплерлар эш урыннарына таралышты. Биредә укучыларны хезмәт коллективлары белән таныштырдылар. Эшләренең үзенчәлекләре хакында аңлаттылар. Әлеге очрашулардан укучылар үзләренә бик күп яңалыклар ачты.